Хәерле сәгатьтә, безнең яраткан тамашачыларыбыз. Озак ялдан соң Инстахит тапшыруының нәкъ бер яшендә сезне кабат зур ихласлык белән сәламлим мин, Әдилә Гәрәева. Төгәл бер ел инста дөньяның бары тик иң кайнар һәм кызыклы яңалыкларын түкми-чәчми сезнең белән бүлешәбез. Бер ел талантлы тамашачыларыбыз белән таныштырабыз һәм сездән җылы сүзләр ишетеп канатланабыз. Бу беренче туган көнебез белән барыбызны да котлыйбыз һәм узган атнаның инста яңалыкларына күчәбез. Чыгарылышыбызны премьерадан башлыйбыз. Халык артисты Айдар Галимов тамашачыларын Әйтче миңа дип аталган яңа җыры белән сөендерде. Җырны без дә бергәләп тыңлыйк. Яки кичен тулган ай күк, иртән уйга күмеләсең. Гомер буе матур булмас, томан каплар офыкларны. Үпкәләмә әле, җаным, әрәм итеп вакытларны. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрең? Синең алда мин белмәгән бармы әллә гаепләрең? Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрең? Синең алда мин белмәгән бармы әллә гаепләрең? Яңа илдә ничек тиз арада акклиматизациясез ияләшергә? Бу сорау бүгенге көндә бик актуаль. Чөнки һәркем нинди дә булса җылы якта ял итү ягында. Сорауга җавапны билгеле биюче Миләүшә Хәйбуллинаның сәхифәсендә таптык һәм сезгә дә кереп укырга киңәш итәбез. Сүз уңаеннан, Фәйзи Гаскаров бию ансамбле әлеге вакытта чит илләр буйлап гастроль турын дәвам итә. Гастрольләр темасын башлагач, премьер төркеменә дә тукталып үтәбез. Руслан Сейфетдиновны аккаунтыннан күренүенчә, егетләр әлеге вакытта Бакуда. Көз көне узасы Мөслим Гамаевка багышланган концертка әзерләнәләр. Рифат Зарипов та әлеге вакытта Германиядә Сабантуйда. Һәм Сабантуйдан өзекне сезгә дә тәкъдим итәбез. Полнит наши сердца радостью, позволит соприкоснуться с уникальной культурой татар. Vielen Dank an alle Organisatoren, Partner und Sponsoren dieser, dieses Festes. Genießen Sie die wunderbare Atmosphäre. Ich bin, mir, ich bin überzeugt, dass dieses Fest unsere Völker näher zusammenbringt und wir neue Traditionen kennenlernen. Поздравляю вас с праздником, желаю вам счастья, добра, мира, благополучия. И особо радует меня то, что на сегодняшнем мероприятии много представителей молодого поколения, которые, уверен, будут перенимать традиции прекрасного народа от своих мудрых и благородных старших. Ich wünsche Ihnen viel Glück, Friede und viel Freude an diesem Fest. Ich bin sehr froh, dass wir hier ganz viele Vertreter der jüngeren Generation haben, die bestimmt unsere Tradition weitergeben werden. Тагын бер премьера иркәдән. Миләш дип аталган бу җыр әлеге вакытта Инстаграмда инде 10 меңгә якын лайклар җыйган һәм һичшиксез хит-парадларны беренче баскычларында булачак. Тәлгәш, тәлгәш, миләш, булчы миңа сердәш, сары көздә тулган җимешем. Адашты бәхетем, көзләрдә өметем, бәхетемне эзләп киләшем. Көзләрне кер елар, язлар ерак, кызыл яшьләр тама тәлгәштән. Әче җимешеңнән муенсалар тезәм. Лос-Анджелеста яшәүче якташыбыз Лиана Хәбибуллина яңа баскычка менгән. Күптән түгел ул реклама ролигында катнашкан. Роликның продюсеры атаклы Мерлин Камоцци. Комментарийлар арасында халык иң күп кызыккан сорауларның берсе, Лиана, син ничек монда эләктең? Ә без беләбез, Лиананы табигать гадәти булмаган гүзәллек, ә иң мөһиме тырышлык белән бүләкләгән. Афәрин, Лиана! Шушы көннәрдә башкалабызда тагын бер сөенечле яңалык булды. Халкыбызның бөек шагыйре Шәйхзада Бабичка һәйкәл ачтылар. Бу чараның ничек узуын Идрис Калимуллинның сәхифәсеннән карыйк. Башкорт эстрадасының үзенчәлекле клиплар иясе РНТ төркеме яңа клип төшерү белән мәшгуль. Һәм ниндирәк клип әле ул? Корот дип аталган. Бу клипның тулы вариантын тиздән күрербез, ә бүгенгә аның тизерын карыйбыз. Җәвит Шакиров Салават Фатхетдиновка ачулы видео яздырып Инстаграмга урнаштырган. Яхшы дуслар арасында ни булган? Хәзер видеодан карап белербез. Башкортстаннан кайтышлый Мамадыш кешеләренә юл өстендә җиләк сатучылар янына туктаган ием, җиләк алырга дип, эй, Җәвит, соңга калдың, менә бу кеше Килеп, туктап, бөтен җиләкне җыеп алып китеп бетерде, диделәр. 16 чиләк җиләк алгансың, хет берсен, бер генә чиләген калдырсаң да, нәрсә буладыр инде, ә? Эй, малай, менә миңа калганы шушы инде. Менә. Һәм янә каверлар рубрикасын яңартып җибәрәбез. Дуслар, әгәр дә сез бик яхшы итеп җырлыйсыз һәм үзегезне күрсәтәсегез килә икән, яраткан җырыгызга кавер яздырып безнең директка юллагыз. Яисә инстахит хэштегы белән үз аккаунтыгызга урнаштырыгыз. Ә без инде аны яңа чыгарылышта күрсәтәчәкбез. Бүгенге башкаручыбыз Алсу Сөндекова, ул Хәния Фәрхи репертуарыннан Юк кирәкми килмә җырын башкара. Сездән лайклар һәм каверлар көтеп калам. Әллә ялгыш булган, әллә язмыш булган, Салкын кышта безнең очрашу. Зинһар үзең аңла, дус дошманнар аша, Хәлемне кирәкми сорашу. Юк кирәкми килмә, хисләр менән көлмә. Күңелем сиңа күптән өшегән, Чынбарлыкны узып, гөлләмәләр сузып, Яфалама кереп төшемә. Бүгенгә Instagram яңалыкларыннан шушылар. Сезгә яхшы кәеф һәм тагын да яхшырак яллар теләп мин, Әдилә Гәрәева. Яңа чыгарылышка кадәр сезнең белән саубуллашам. Матур ТВ белән бергә калыгыз. Пока-пока!